Хатын-кызның һәммәсе дә йолдызлар тулы бер дөнья. Бәхет вәгъдә итүче илаһи бакча. Алдынгы карашлы, гел хәрәкәттә яшәүче алтын балык кызлары да безне сокландыруларын дәвам итәләр. Алар зур тенниста да үз урыннарын тапканнар. Кем җитезрәк тә, кайсы остарак. Уенда уртак тел табылырмы? Сүзне үзләренә бирик. Зур теннис иң дәрәҗәле уеннардан санала. Аны студентлардан алып президентларга кадәр уйный. Төрле сәясәтчеләр, кино һәм эстрада йолдызлары да тенниска өстенлек бирәләр. Ә бит кайчандыр теннис бары корольләр уйны гына булып саналган. Үзен хөрмәт итүче бүген һәркем менә безнең кебек кенә булса да теннис уйный белергә тиеш. Эшлекле фикерләр алышулар, киңәшмәләр үткәргәч, белгечләр нәкъ менә теннис уены белән шөгыльләнеп алырга кушалар. Файдасы тия диләр. Гөлия бу бигрәк тә сиңа кагыла. Урамда саф һавада уйнасаң шәп булыр иде улаймы кызлар? Юк, урамда күз чагыла. Кояш күзлекләре ни өчен соң ул? Аның әллә нинди матурлары, хәтта спорт белән шөгыльләнә торганнар да бар. Алтын балык тапшыруның спонсоры Vision күзлек салоны. Оптик-студия Vision предлагает фирменные солнцезащитные очки от ведущих кутюрье мира. Vision – это символ высочайшего качества и индивидуальности. Нет ни одной похожей пары, только эксклюзивные и шикарные коллекции. Оптик-студия Vision, Омега, 2-й этаж. Сәлем. Нишхәләр, нишләп йөрисең? Хәлләр язгыча. Менә кояш кыздыра башлады. Кояшка каршы күзлек эзлидем. 2 сәгать йөрим, берни дә таба алмыйм. Ышанмасын, ләкин мин дә күзлек алырга дип чыккан идем. Мин сиңа ярдәм итәм, сирен ачам. Монда Vision дигән бик тә шәп элиталы күзлекләр салоны бар. Менә андагы күзлекләрне күрсәң син, эксклюзив, кабатланмас. Ул шәһәребездә инде 14 ел эшләп килә. Элек 3-01 йортында урнашкан иде, ә хәзер күченделәр Омега сәүдә йортының 2нче катында. Мин былтыр күзлек алган идем һәм миңа дисконт карта да бирделәр. Мин әле аны сиңа кулланырга да биреп тора алам. Vision шәһәребездә бердән-бер элиталы күзлекләр салоны. Монда кояштан саклаучы күзлекләрнең һәм кыссаларның өр-яңа коллекцияләре тәкъдим ителә. Иң мөһиме югары сыйфатлы, дөрес сайланган күзлек күрү сәләтен яхшырта. Бәяләре 1000-нән башлап. Миңа иң яңа трендлы күзлек кирәк. Ә миңа иң сыйфатлы булсын. 2011 елның мода тенденцияләренә тукталсак, ул туры почмак формасындагы күзлекләр. Металл белән бизәлгәннәре дә модада. Хатын-кызларныкы 70нче еллар модельләрен хәтерләтә. Шулай ук классик стильдәге күзлекләр дә популярлыгын югалтмый. Ә ир-егетләргә дизайнерлар 50нче елларда модада булган күзлекләрне сайларга киңәш итә. Каралы Лениза, Vision'да нинди генә күзлекләр юк. Бүтәнсе брендлы. Escada, Dolce & Gabbana, Armani, Marc Jacobs. Стеуна Лилия, әлеге күзлекләр күзгә начар тәэсир итә торган төрле ультрашәмәхә нурлардан да саклыйлар. Кояштан саклаучы күзлек сатып алганда нәрсәгә игътибар итәргә кирәк соң? Барлык заманча күзлекләр дә поляризацион линзадан һәм поликарбонатлы пыяладан гыйбарәт. Нәтиҗәдә алар күзләрне 100% ультрашәмәхә нурлардан саклый. Поликарбонатлы пыяла ул полимерлы материал. Аңа хас сыйфатлар ул җиңел сыгылучан һәм гипоаллергенлы булуы. Ә бу исә машина йөртүчеләргә, спорт белән шөгыльләнүчеләргә мөһим. Бу күзлекләр Лилия антифары дип атала. Кояштан саклаучы күзлекләр озак хезмәт итсен өчен белгечләр берничә кагыйдәне дә истә тотарга киңәш итә. Беренчедән, күзлекләрне 2 кул белән як-ягыннан тотып киеп салу, икенчедән, даими рәвештә махсус җылымса сабынлы суда юу, һәм соңгысы күзлекләрне футлярда саклау зарур. Vision Оптик студиясендә сез моданың соңгы тенденцияләре белән танышырсыз. Монда килгән очракта йөзегезгә килешлесен сайларга ярдәм итәчәкләр. Алган күзлек бәясе 4000-нән дә ким булмаган очракта сез дисконт картага ия булачаксыз. Ул 10%-ка кадәр ташлама бирә. Чыннан да Vision ул югары сыйфат һәм индивидуаллык билгесе икән. Иң мөһиме текә күзлекләр монда һәм яшьләрнең күңеленә хуш килерлек коллекцияләр бик күп. Димәк, сиңа ошады? Лениза миңа бик тә ошады һәм инде киләчәктә мин күзлекләрне бары тик шушы
студенттан гына алачакмын. Һәм инде дусларыма да әйтеп куячакмын. Әйе, Лилия, сизелә, синең кәефең күтәрелде. Кәефләр бик шәп, хәтта җырлыйсы да килеп китте. Әйдә, җырла әле. Бирмә мине бер кемгә дә, калканым бул яусау. Уендагы партнер киләчәктә бизнес партнерга әйләнергә мөмкин икән. Аха, минем дә башыма ниндидер шәп-шәп идеяләр килә башлады. Әгәр дә эшмәкәр буласың килсә, димәк теннис уйнарга кирәк икән. Теннис уены хатын-кыз кебек матур, тик монда ир-егетләр көче дә кирәк. Бизнеста да Лениза шулайрак. Кызлар, мин әлеге сыйфатларга ия булган бер ханымны беләм. Ул бер үк вакытта кырыс та, мөлаем да. Кырыслыгы эшенә һәм үз-үзенә таләпчәнлегеннән киләдер. Ул дигәнем сүзем йомшак җиһазлар кибете хуҗабикәсе Гүзәлия Гимаева хакында. Бизнесымны алга җибәрүдә миңа тырышлык белән бер рәттән алдан күрүшәнлегем дә ярдәм итте ди ул. Эшлекле хатын-кыз күп вакытын офиста үткәрә. Димәк, андагы җиһазлар эш белән бергә ял өчендә кулай булырга тиеш. Кызлар миңа җиһаз сайлауның нечкәлекләрен өйрәттеләр. Элегрәк нинди генә оешмага килеп керсәк тә, бер үк төрле җиһазларга тап була идек. Ә хәзерге вакытта исә диван креслолар нинди интелисең, шундый эшләтеп була. Шәхсән минем өчен матурлык һәм сыйфат беренче урында булырга тиеш. Менә офис бүлмәсенә килеп кергәү кәеф күтәрелерлек булсын. Кәеф күтәренке икән, димәк инде сиңа уңыш юлдаш дигәнсез. Сезнең белән мин дә килешәм. Җитәкче бүлмәсе ул офисның йөзе. Бөтен сөйләшүләр шунда үтә. Диван креслолар ул шартка туры килергә тиеш. Ә хезмәткәрләрнең бүлмәсе бүтәнчә җиһазлана. Әйдәгез әле офис диваннарын карап китик. Менә бу сез утырганы чын күннән эшләнгән. Чын күннән эшләнгән диванга утырырга да бик рәхәт. Чөнки ул сулый, утыргач сразу тәннең температурасын ала, шуңа күрә аңа утырырга рәхәт тә, җылы да ул. Менә туңдырмый булып чыга. Туңдырмый ул. Бусы бик мөһим. Әйе. Безнең әле күннән эшләгән тагы бер диваныбыз бар. Анысы ак төстә. Әйдәгез карап китик әле. Без ни өчендер пычраныдан куркып, яктырак төсләрдән кучабыз. Аны чистарту бик җиңел. Хәзер өйрәтәм. Әгәр дә бик әз генә пычрак дигән булса, аны сабын ремәсе белән генә дә сөртеп алырга була. Аннары чиста суга банылган тукыма белән сөртеп алабыз. Әгәр дә чәй, каһвә тамса, топлар катырак, ныграк беленеп торса, аларны чистартыр өчен чиста бензин, керосин кулланырга була. Шулай ук эфир спирты да кулланырга була. Шулар белән сөрткәннән соң, аны яңадан гап-гади сабын ремәсе белән сөртеп алабыз да, чиста чүпрәк белән корытабыз. Чиста була җиһазлар. Әгәр дә инде җиһазлар һәрвакыт чиста торсын дисәгез, күннән эшләнгән җиһазны көн саен тузанын йомшак салфетка белән сөртеп торырга кирәк. Мин үзем дә ачык якты төсләрне яратам. Якты төсләр ул дөньяга ачылу, танылу дип уйлыйм. Танылу дигәнне сезне Татарстанда гына түгел, хәтта Төркиядә дә беләләр, чөнки сез анда да туку фабрикасы ачырга өлгергәнсез. 2010 елга кадәр без Мәскәү белән эшли идек. Ә хәзер мин үз көчемә ышанам. Менә бу диван тукмаларын без Турциядә фабрикада үзебез ясыйбыз. Әле генә күрсәтеп үткән ак диванның креслолары инде менә булар. Монысы күрән төстә, анысы алтын төсендә. Шул хәтле матур креслолары бар ул диванның. Тагын башка төсләрне дә эшләттереп була. Менә мәсәлән, сары. Мин үзем сары төсне яратам инде. Кемгәдер кызыл кирәк мәсәлән. Була. Нинди төс телисез, шундый төстән дә заказ биреп була. Әйе, диван кәнәфиләр матур, барыда фабрикада эшләнгән. Диван өслекләреннән дә күзне алырлык түгел. Мондый җиһазлар белән мин рәхәтләнеп яңа офисымны бизәячәкмен. Йолдызларыбыз Марат Сафин, Мария Шарапова, Анастасия Мыскинларга җитә алмасак та, кызлар теннис уены безгә эшкә дәрт бирә. Кызлар, минең уен дәвамында гел җиңү туйгысы биләп ала. Алга һәм бары тик алга барасы килә. Тенниста дөрес туклану да мөһим. Хуҗабикә буларак мин сезнең ризыкларыгызның һәрвакыт энергияга бай һәм файдалы булуын телим. Сагындым Айгөл, күптән күргән юк бит инде сине. Әйдә, от. Айгөл, берәр бәйрәмгә әзерләнәсең мәллә син? Юкла инде, син кирип чыган дип шалтыраткач, берәр тәнне салат белән сыйламакчы идем, бары шул гына. Матур керзиннәр күрәм. Искиткеч матур. Моңа бит карап кына торасы килә. Ошарга да кызганыч.
Әлі сенің аны ошап қарағаның да жоқ. Ләкин мен сені Илсия бүгін шундай тәмле үзенчәлекле яз салаты белән сыйламакчы булам. Ул күркә итеннән булачак. Син бит күркә ите яратасың. Менә мин аны син шалтыраткач ясарга теләгән идем, җитешә алмадым. Борчылма. Кара әле, миңа да өйрәнергә уңайлырак булыр. Бергәләп ясыйк әйдә. Әйдә Илсия, алайса без эшкә керешик. Бу нинди салат буласың, Айгөл, аңлат әле башта. Без моны беләсеңме, әйдә бик җайлы итеп катлы-катлы гына итеп эшлик. Менә безнең бөтен әйберебез дә бар. Күркә ите дә, вакланган ананас та, гранат та, менә дә безнең тәмле чикләүкләр. Хәзер менә ипләп кенә чиратлап ясарбыз, катлап ясарбыз. Безнең менә табак кызды Илсия, без аңа хәзер мой салмыйча гына әлегә гөмбәне салып, аның суы беткәнче булгата тиз генә кыздырып алабыз. Кыздырганда аның гөмбәнең үзендә булган бөтен суы парга әйләнеп, аның иң тәмле җире генә калачак. Акмай истибез, тәмле булсын өчен. Мин ул арада менә туралган әзер күркә итен лимон согы белән һәм тәмләткечләр белән салат өчен әзерләп куям. Лимон согын без аңа менә тәм кертерлек кенә итеп бераз гына сибәбез. Менә күркә ите тәмлерәк булсын өчен без аңа әз генә рейхан сибәбез. Син беләсеңме, безнең илгә хәзер Бразилиядан һәм Франциядән керә икән. Иң күп хәләл күркә ите. Ишеткәнең бар идеме? Бик күп авырулардан профилактика чарасы дип әйтәләр бит. Яман шеш авыруыннан, тагын бик күп авырулардан. Ул бит аксымга бай диетик ризык. Айгөл, синең балалар өчен язган хикәяләрең нәйме? Минем кызым үлеп тә яратайны, шуларны үзе укый хәзер. Әле күптән түгел генә чыккан китабыңдагы хикәяләреңне укыдым әйме? Алар миндә менә зур тәэсир калдырды. Шундай искиткеч матур язасың. Минем дә хыялым бар, Айгөл. Әле сиңа әйткәнем юк. Роман язасым килә минем. Ләкин әле аңа барып җитә алганым юк. Телисеңме, мин синең турында берәр вакыт үзем язам ул романны. Хәзер без салатны тизә башлыйбыз. Нишләп без бу чикләвекне эре иттереп турадык? Салатта менә шулай зур-зур кисәкләр булып торсалар, ашаганда тәмлерәк. Әйдә без ананас өстенә дә әз генә майонез сөртик. Син инде үләннәрне ваграк итеп тура. Мин салат өстенә киресенчә менә ире угычтан уылган сырны тизә торам. Әзер салатыбызны яшел булын рәвешенә китереп, яшеллек белән бизибез. Менә без һаман китәргә ашыкмаган кышка үч итеп, шушы айда ук ромашка чәчәкләрен чәчәп аттырыйк әле икәүләп. Безнең менә монда әрчелгән әзер 2 йомырка бар. Без хәзер шуннан синең белән бик матур итеп икәүләп чәчәк ясарга тиеш булабыз. Чәчәк? Мин чәчәк ясый белмим, Айгөл. Бу ромашкаларыбызның үзәге булачак инде, әйме? Менә Илсия безнең яз дип аталган чәчәкле ромашкалы салатыбыз тәмам да булды. Хәзер һавыз итәсе генә калды. Шундый тәмле булган, Айгөл. Тик син аның сырын, рецептын беркемгә дә әйтмәям, Илсия. Ул безнең икебез генә белгән уртак сырыбыз булып калсын. Pa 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 pa